люди стали заселяться еще в порядка 40 тысяч лет назад. Бүгін Башқаладағы Милли музейға Донбастан көшінген үш ғаилә экскурсияға келді. Олар үзләрін сыйындырған жерінің тарихы белән таныша. Казанга балалары белән февраль ахырында көшенгәннәр, шифаханәдә яшиләр. Араларында 2014 елны монда килеп бер ай яшәп киткән гаилә дә бар. Луганскидан Наталья Литвинова кызы белән кайткан. Аны балалар бакчасына урнаштырырга җыена. Уже 8 лет. Бездә инде 8 ел бәрелешләр туктамый. Алар я бераз тынычлана, я яңадан башлана. Бәйрәм турында уйлаганда юк иде. Ә монда тыныч. Ире абыйлары, туганнары анда калган, алар өчен борчылалар. Бәйрәм кайфы булмаса да, бүгенге экскурсия онытылырга ярдәм итте диләр. Сама Казань большая. Казан матур, зур, урамнан матур биналарны карап йөрергә дә кызык. Без Луганскидан, иремнең монда булганы бар иде. Бик яхшы каршы алдылар. Собираюсь оставаться и поступать здесь. Кешеләре дә шәһәрдә ошый. Монда бик матур. Әни белән килдек. Монда абыем яши. 2014 елда килгәннән соң бер ай торгач киткән идек. Бу елда калырга исәбем. Музыка юнәлеше буенча укырга керергә телим. Монда күпмегә тоткарланырлар билгесез. Әлегә республиканың тарихы, мәдәнияте белән танышалар. Борчылу уйларыннан арыну өчен шул исәптән мондый чаралар ярдәм итә. Ә теләкләре бер. Хотелось бы, чтобы в наших городах успокоилось и был мир. Яшьләр гвардиясе оешмасы ачкан иде гуманитар штаб. Шушы без бу кешеләр безгә килә, без аларга гуманитар ярдәм белән ярдәм итәбез. Кием, азык-төлек төрлечә, балаларга менә сумкалар менә хәзер аларга Казан шәһәрендә мәктәпкә барырга туры киләчәк. Шуңа күрә без аларга менә уку кирәк-яракларын тапшырып бүген Алла бирсә, инде иртәгә алар шулай әкренләп мәктәпкә йөри башларга тиеш була. Экскурсия Казан Кремлендә дәвам итте. Теләге булганнар өчен алдагы көннәрдә дә оештырачаклар. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.